Безгә инде ничә, бер елмы, бер елдан артык мин инде белмим инде, хәтерләмим дә, ярдәмнән һәр вакытта ашамлар әйберләр китерәләр инде. Аларга рәхмәтләр яусыз, аларның барсына да, аларга йөргән кешеләргә дә инде исәнлек саулык бирсен Аллаһ Тәгалә инде. Безгә зур ярдәм инде бу. Менә ала торган әйберләрне акча бар, пенсия алабыз ай саен. Ну даруларга күп китә инде безнең. Дарулар шул инде. Шунсыз яна булды безгә бик зур поддержка инде булар. Ашамлык әйберләре. Ала торган әйберләр хайран бит. Хайран. Менә бер айлык ризык монда. Безнең өчен, менә минем өчен инде. Шулай. Шушы акцияны оештыручыларга миннән бик зур рәхмәт инде, Аллаһ рәхмәтләр яусын. Зур рәхмәт эшләрендә, уңышлар аларында шулай юк. Исәнлек саулык аларга да исән эшләсеннәр. Алар җырлыйлар бит инде, эшләп тор. Шулай. Исәнлек саулык самый главный.